بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh muhtaram musulman kardeşler. Her barşabızda tırmışta bilgili bir günlerge yaki datalarga ihtibar itemiz. Bigirek de meselen tuğan günlerge. Özümüznikine, balalarımızın, etiyenlerimizin tuğan günlerine. Bu gün niçiktir bizning için sirli de, seyir de. Niçin degende biz bir yılga qartayabız, şunu beyram itemiz. İkinci yaqtan qaraganda biz bir yılga ılığayabız. Derecemiz, ilmimiz, tecrübemiz arta. Muhterem kardeşler, her bir kişi de özünün yaşını sanarga irengen. Hem şuna göre özümüznikine tugul, yaratkan kişilerimizin de biz yaşların bilip turabız. Emine Müslümanlar için en yaratkan bir kişileri var, ol da bulsa Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Elbette Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem özünün tuğan günlerin beyram etmegen. Beyram itegiz dip de etmegen. Lakin şuluk vakitta balalarımızın kaçan tuğanın bilip tırsak, hatınımızın kaçan tuğanın bilip tırsak, işteki türebiznin, neçelligimizin kaçan tuğanın bilip tırsak, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin kaçan tuğanın bilmesek, bu bizim için kim degende anlaşılmagan bir hal bulur idi. Muhterem kardeşler, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Rabi'l evvel ayında dünyaga kile. 12'sinde. Менә шушы Мәүлид ayın бәйрәм итү, ул соңга калып кергән bir гадәт. Чөнки аны сахабаларда, хәтта безнең 4 мәзһәбнең галимнәре яшәгән чорда да бу бәйрәмнәр булмаган. Ләкин килеп чыгуның сәбәбе бик тә мөхтәрәм. Ни өчен дигәндә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмне зурлар өчен, аның тормышын искә алыр өчен, аңа булган мәхәббәтебезне ныгытыр һәм яңартыр өчен бер көн кирәк була. Чөнки кешеләр Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнән тарихи яктан ерагайган сайын күңелләре белән дә ерагая баралар. Һәм менә шушы Мәүлид бәйрәмнәре кертелә ислам динендә, һәм әлбәттә инде аны без мөхтәрәм кардәшләр бидгат дисәк тә, яңалык дисәк тә, ул санала әл-бидгатул хәсәнә. Яхшы бер яңалык, ягъни динебезгә файдалы бер яңалык дип. Инде мөхтәрәм кардәшләр, шушы Мәүлид кичәләрендә без нишлибез соң? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә нинди матур мактау сүзләре әйтәбез. Иң беренче Мәүлиднең максаты, ул мөхтәрәм кардәшләр, хәтта сүздә түгел. Аның максаты күңелеңдә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә карата яратуны булдыру, үстерү, ныгыту. Менә мөхтәрәм кардәшләр, ярату дигән хис, ул шундый матур хис ки, без бит бу дөньяда мәсәлән балаларыбызны ниндидер финанс мәсьәлә белән үстермибез, яратып үстерәбез. Әтиәниебезгә дә караганда без икътисади яктан чыгып карамыйбыз, спонсорга караган кебек. Без бит аларга яратып карыйбыз. Менә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә дә без карарга тиешбез яратып. Ул безгә ниндидер теге кыйбатлы әйберләр биргән кешегә караган кебек түгел. Я булмаса, безнең тормышыбызда матур киңәш биргән дә шуның белән бетте генә түгел. Нәкъ ата-анабызны яраткан кебек без дә аны яратырга тиешбез. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм дә әйтә: Кем мөселман кешесен рәнҗетсә, шул мине рәнҗетер ди. Кем мине рәнҗетсә, шул Аллаһы Тәгаләне рәнҗетер ди. Белгәнебезчә, мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһы Тәгаләне рәнҗеткән кешене бер нинди уңыш та көтми бу дөньяда. Менә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм үзе безне яратучы булды. Дөньядан киткән вакытта да ул өммәтем, өммәтем дип җан бирде. Йортым димәде, хатыннарым димәде, балаларым димәде, минем власть, хакимиятем кемгә кала димәде, ул әйтте, өммәтем диде. Безне кайгыртты. Мөхтәрәм кардәшләр, без дә иманлы кеше буларак Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмне яратабыз.
Һәм менә бу ярату гаҗәп ярату. Чөнки без аны үзен күрмәдек. Аның үзе белән сөйләшмәдек, аралашмадык. Ләкин аны сагынабыз, күреп аерылышкан кебек. Аны сагынабыз, аның белән бергә яшәгән кебек. Менә Мәүлиднең хикмәте нигезе шунда. Әлбәттә, мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям да үзе әйтеп калдыра: "Миңа салаватлар әйтегез." Ягъни мактау сүзләре, ләкин мактау сүзе ул әйбәт иде, ул молодец иде дип сөйләү түгел. Мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһы Тәгаләдән Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллямгә мактау сорау. Саллаллаһу алейхи ва сәллям. Аллаһы Тәгаләнең мактаулары булсын аңа һәм сәламнәре дибез. Безнеке генә түгел, Аллаһы Тәгаләдән сорыйбыз. Менә мөхтәрәм кардәшләр, аның шулай ук нигезе нәрсәдә? Чөнки без Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллямгә салават әйткәндә, мактау сүзләре әйткәндә, Аллаһы Тәгаләгә дуа кылабыз. Димәк, бу безне Аллаһы Тәгаләгә якынайта торган тагын бер гамәл икән. Шуңа да Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтә: "Миңа салават әйтмәгән кеше ди, иң саран кеше ди." Ничек итеп салават әйтмәгән? Ягъни аның исеме телгә алыну, шушы ул кеше аның исеме телгә алынган вакытта ишетеп тора икән Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллямның исемен һәм аңа салават әйтми икән, ул иң саран кеше ди. Шулай ук, мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям көннәрдән бер көнне килеп чыга, елмаеп сахабәләре каршына. Һәм сахабәләре радиллаһу анһум аннан сорыйлар: "Нәрсә булды?" ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтә: "Минем яныма әле генә Җабраил алейхиссалам килде" ди. Җабраил фәрештә ди. Ул куандырды ди. Кемдә кем миңа, ягъни Расулгә салават әйтә икән, Җабраил алейхиссалам аңа 10 салават белән җавап бирер ди. Кем инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллямгә сәлам әйтә икән, Җабраил алейхиссалам аңа 10 сәлам белән җавап бирер ди. Ягъни без бер тапкыр саллаллаһу алейхи ва сәллям дип әйтәбез икән, Җабраил алейхиссалам әйтә: "Синең үзеңгә дә салават һәм сәламнәр булсын" дип 10 тапкыр. Менә мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллямне бер тапкыр зурлаган өчен без үзебезнең дәрәҗәбез үсә 10 тапкыр. Мөхтәрәм кардәшләр, шулай ук без сәлам әйтәбез Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллямгә. Кемдер әйтә, ул бит инде үлгән ди, кабердә ята ди, безне ишетми ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям үзе булай ди: "Җир йөзендә бар шундый фәрештәләр ди, алар сәяхәт кылып йөриләр. Һәм сезнең сәламнәрегезне миңа җиткезәләр" ди. Уйлап карагыз әле. Без Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллямгә "Ассаламу галейка айюхан наби" дип әйткән вакытта, без аны намазда әйтәбез. Көндәлек 5 вакыт намазда шушы фәрештәләр безнең сәламнәребезне Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллямгә алып барып җиткезәләр икән. Менә шулай итеп, без Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллямне яраткан, мактаган дәврдә безнең үзебезнең дә дәрәҗәләребез үсә. Безнең татар халкында шушы салават әйтү гадәте бик тирән сеңгән. Шуңа күрә төрле иске китапларда махсус салават сүзләрен күрергә туры килә. Аның матур сыйфатлары белән әйтү сыйфатлау булды. Шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, без дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллямның менә шушы сыйфатларын белеп торсак, бик әйбәт булыр иде. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям безне өйрәтә мәңгелек тормышта яшәргә. Ахирәт тормышында Аллаһы Тәгаләне яратырга, аңа якынаерга. Шуңа күрә дә салават әйтү белән бер рәттән без Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллямның тормышын да өйрәнергә тиешбез. Сира дибез ул фәнне. Ул фәнне тирәнрәк белгән саен, динебезне дә тирәнрәк аңлаячакбыз. Һәм, мөхтәрәм кардәшләр, үзебезнең тормышыбызга да мөнәсәбәт үзгәрәчәк. Чөнки аның тормышы идеал. Аның тормышы безнең максат. Һәм аның эшчәнлеге, мөхтәрәм кардәшләр, безнең өчен үрнәк. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.